Бүген мен сезгә янмый торган кагаз тәҗрибәсен күрсәтәм. Бу тәҗрибә өчен безгә кирәк була антисептик, кагаз, мамык һәм шырпы. Баштан антисептикны мамыкка сөртәбез. Шуннан соң шырпы алып, мамыкны яндырып җибәрәбез. Чөнки антисептик спирт белән судан торгач, спирт парланып яна, су кагазга таба китә дә янырга бирмәй. Мамык астында булган кагаз янмый калды. Һәр мин тәнкәне дөньягына куям баштан. Аннары өстенә кәгазне. Өстән стакан белән каплыйм. Һәм линейканы электрлашам. Һәм кәгазь кисәген тәнкәдән төшерәм. Бүген мин сезгә үземнең тәҗрибәмне күрсәтәм, реактив хәрәкәтне. Безгә кирәк була су, стакан, тоз һәм банка яки профессиональ әйтсәк тәгәрмәч. Суны алабыз да ул әйләнә башлый. Аны реактив хәрәкәт дип атыйлар. Без бу принципны физика дәресләрендә үткән идек һәм мин анда шулай ук экспериментымны күрсәткән идем. Венгр физигы Янош Андреш Сегнер суның реактив көченә нигезләнгән двигатель уйлап чыгарган. Аны Сегнерово колесо дип атыйлар. Ул горизонталь поверхностьта урнашкан тәгәрмәчтән яки банкадан һәм трубкалардан тора. Су трубкалардан чыкканда тәгәрмәч әйләнә башлый. Практикада карасак, озын трубканы алсак, аннан су әкрен ага, энергиясын күп югалта. Кыска трубканы алсак, аннан су тиз ага. Энергиялар пропорциональ булганга күрә, ул хәрәкәткә керә. 1827 елда француз инженеры Бернуа Фурнерон беренче официаль гидротурбинаны уйлап чыгара. Ул реактив хәрәкәт космонавтикада һәм авиацияда кулланыла. Беренчедә без шешене алабыз һәм аның белән кәгазьне яндырабыз. Һәм шешегә төшерәбез. Хәзер без йомырка белән каплыйбыз. Бүген бездә бик кызыклы тәҗрибә булачак. Хәзер безгә фольга, батарея, линейка һәм каләм кирәк булачак. Хәзер батареяны алам да линейка белән озынлыгы үлчим. 6 см булган. Хәзер фольганы алабыз да 6 см озынлыгы сызабыз. Безнең калынлыгыбыз 1 см булса. Хәзер безгә кошчы кирәк. Кисәбез. Әйдәгез бу кисәкне яртылыш бүләбез дә үзәген
нечкәрәк ясыйбыз. Хәзер фольганың очларын батареяның уңай полюсына һәм тискәре полюсына тотыштырабыз. Яңа. Бу тәҗрибәне балаларга олылар белән ясарга кирәк, чөнки ут уенчык түгел,